50 елдан соң Галиаскар Камал театрында Кәрим Тинчуриннің сүңген йылдызлары қобынашақ. Бүгін аның премьерасын журналистларға тәқдим еттілер. Режиссері Фәрит Бикчентаев. Джуны түркеме татар күйләренә аранжировкалар эшли. Пластика буенча режиссер Ольга Даукаеваны Уфадан шақырталар. Иске яңа премьераны Шулпан Касымов да күзәтте. Сәхнә бизәлеше, җырларның аранжировкасы, биюләрнең үзгәлеге элек куелган һәм башка театрларда бара торган спектакльләрдән нык аерыла. Режиссер әсәргә бөтенләй башкача җанры. Бөтен бала чагым узды шул спектакльне карап. Шуңа күрә миңа әлбәттә кыен булды. Спектакльне икенче төрлерәк күрү ул әсәрне, аның бүгенге көндә яңгырашын ишетер өчен. Сәхнәнең күбелешен алып торучы әлеге арышлар әйтерсең бөтен вакыйганың шаһиты. Күпме язмышлар сырын саклыйлар. Спектакльдә күбесенчә яшьләр уйный. Сәрвәр ролен Фәрит Бикчентаевның шәкерте, 3нче курс студенты Ләйсән Гатаулинага тапшыралар. Үземә әйттем, бер нәрсә дә карамаска, бер җырлаганнарын да тыңламаска, иске спектакльләрнең видео язмаларын да карамадым. Чиста баш белән кирип китәсе килде. Минем коллегалар моны бөкөрне күргәч, салганнан соң да синең бөкөрең үзенеке барлыкка килә ахыр дип йөриләрде миннән килә. Яңа сүнгән йылдызлар буыннар алмашының матур үрнәге дә. Сәрвәрне уйнаган Алсугай Нулина бу юлы Фәрхи карчык ролен башкара. Дания Нуруллина героиняның әбисен Гөлнурны уйный. Галиаскар Камал театрында сүнгән йылдызлар спектакле 3нче тапкыр куела. Беренче тапкырны 1924 елда Кәрим Тинчурин үзе куя. Ә Марсель Сәлимҗановка 2 тапкыр сәхнәләштерергә туры килә. Инде менә 50 елдан соң Фәрит Бикчентаев аны яңадан сәхнәгә күтәрә. Сүнгән йылдызларны 14-15 һәм 16 февральдә күреп була. Аннан сәхнәгә октябрь аенда гына кире кайтачак. Шулпан Касымова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.